Камил абый, менә бу бит бу җырны мин нык беләм. Минем абый да шуны уйныйдыр бит, җырлайдыр. Син беләсеңме, сөйлә әле. Менә хәзер шуны җырлыйк та, шуннан история сөйләп бирәм, яме. Давай. Бер сандугач сайрый, дуска тиңләп ялгыз тирәкне. Сыңлап килдең, асыл кошым минем, дулкынлатып моңсу йөрәкне. Сыңлап килдең, асыл кошым минем, дулкынлатып моңсу йөрәкне. Аерып очкан аккошлар шикелле, мин дә синең кебек моңланам. Күңелем буйларына оныталмамын сине, өзеп кенә килгән тиңдәшем. Таңнарына оныталмамын сине, өзеп кенә килгән тиңдәшем. Абыйны күргән кебек булдым. Рәхмәт, Камил абый. Менә историяне сөйләп бирәм. Бер вакытны виниловый не табып алдык бит инде шушы. Каяндыр, ягъни не инде, пластинка була торган бит элек. Әйе. Бит шулай магнитофон фәлән юк бит инде. Как раз бездә ул, безнең ни бар иде. Шуннан гармун, гармун уйнап бит инде абыем, бездә как раз шул, наверное, бер тугызларда укыган вакыт булгандыр ул. Сигезне беткән вакыт булды микән инде. Шушы җыр килеп чыкты бит. Матур инде. Эй, охшатты мин шуны. Шуны утырып, кар итәбез дә куябыз да, Камил абый, абый язып утыра. Нитә дә язабыз инде язып, шуны җырны икәүләшеп өйрәнеп алдык. Менә шушы җырны только без икәү генә җырлый торган идек. Башка бер кем дә күргән дә юк мин, әйткән дә юк. Шуннан соң менә җиңгәм белән, Рима белән җырлый башладык без аны. Корреспондент ул да аны. Күрешкән, абыем белән күрешкән саен шуны җырлый инде. Теге ул Табульскийда, мин монда туган көннәрдә элек бит инде мондый телефон, звонить итәбез дә, әйдә теге җырны җибәрәбез. Бер куплетны булса, шуннан җырлайбыз. Бик матур җыр ул, мине мине өйрәтте, без аны менә икәү дә уйный идек аны. Ярар менә. Менә белдек ничек историясен. Зур рәхмәт.